Әшһәдү ән лә илаһә илляллаһ. Әшһәдү ән лә илаһә илляллаһ. Әшһәдү әннә Мухәммәдәр рәсүлуллаһ. Әшһәдү әннә Мухәммәдәр рәсүлуллаһ. Хәйя галәс-салаһ, хәйя галәс-салаһ. Хәйя галәл-фәлах, хәйя галәл-фәлах. Аллаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр. Ла илаһа илляллаһ. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي Әмма бәгъд. Аллаһ Раббыбыз бар һәм бер һәм сөекле пәйгамбәребез Мухәммәд Мустафа алейһиссалату вәссәлам ул Аллаһның колы һәм илчесе. Мөхтәрәм җәмәгать, бүгенге безнең сүзебез ул да намазыбызның җаны турында булыр. Инде гомумән алганда намаз Ул шундый гамәлдер, гыйбадәттер, безне һәрвакытта Аллаһ Раббыбыз белән элемтәдә тота торган. Менә әгәр дә, мәсәлән, кешеләрнең намазы булмаса, ул кеше Аллаһтан ерагайганнан ерагая башлый. Шулай бит? Шуңа күрә менә без бу юлга бастык, Аллаһка шөкер. Көненә Раббыбыз кушканча 5, ә кемдер 6 тапкыр намаз укый, шулай бит? Шуңа кадәрле без күбрәк Аллаһ Раббыбызга якын булабыз. Һәм намаз ул намаз уку гына түгел, әлбәттә, аның да сыйфаты бар, җәмәгать. Сыйфаты, качествосы бар, шулай бит, булырга тиешле дә. Ягъни кылып була намазны галочка өчен генә, ә була Шулай итеп намаз укырга, кыямәт көнне андый намаз өчен шатланырсың гына, шулай бит? Ул намазың синең нур булыр, шулай бит? Пәйгамбәребез алейһиссалам әйтә бит, менә, мәсәлән, шул ук намазга әзерлек, чистарыну, пакълану турында Хурран мухаҗҗалина дип әйтә, ягъни аларның тәхә, алар ди тәхәрәт алып даим булдылар намаз укырга дип әйтә, шул сәбәпле аларның тәннәре дә Кыямәт көнендә балкып торыр, күренер, бу кешеләр нәрсә тәһарәт алганнар, бу кешеләр сәҗдә кылганнар, намаз укыганнар. Шулай бит? Шуңа күрә менә андый күркәм, матур намаз булсын өчен җәмәгать бер әйбер кирәк, ул да хозур. Хозур. Ягъни без намазга баскан вакытта да үзебезнең кем каршына басканыбызны белергә тиешле, бик әйбәт итеп аңларга, төшенергә тиешле җәмәгать. Әйе, менә бу әйбер хакында сезгә дә искәртәсем килә, иншалла, үземә дә, әлбәттә, иң элек. Шуңа күрә хозур кальбебездә җәмәгать булырга тиешле. Әйе. Менә Коръәндә шундый аят бар, сез аны беләсез инде. Я Аллаһ Раббыбыз әйтә, бисмиллаһ. Я әйюһәлләзина аману ла тәкърабус салата ва антум сукара хәтта тәгъләму ма тәкулун. Әй иман иткәннәр, намазыгызга нинди хәлгә басмагыз дип әйтә? Сүкә шикәрләнгән хәлдә, ягъни, исерек хәлдә. Баш киткән, киткән, ничек дип әйтик инде, хәлдә басмагыз дип әйтә Аллаһ Раббыбыз, шулаймы? Бу инде аны галимнәр аңлата, бу теге хәмер куллангач баш китә, шулаймы? Нәрсә анда, наркотик куллангач, төрле шундый шәйләр. Ләкин кеше исерә ала нәрсәдән дә, дөньядан да. Дөньяга артык артык багланып, ябышып дөньяга, дөнья да җәмәгать исертә ала. Бу бит шундый кызыклы дөнья, шулай бит? Бигрәк тә эшләр алга барганда, синең анда бизнесың алга таба бара. Акча килә, көрәк белән ишеп-ишеп акча нитәсең. Шуңа күрә ә намазга барып баскач та нәрсә? Шул ук әйберләр сине борчый. Шулай бит? Шул мәгънәдә, ягъни исерү. Шуңа күрә Аллаһ Раббыбыз нәрсә дип әйтә? Ла тәкърабу. Якын килмәгез ди андый хәлдә намазга. Рабба намазга ничек итеп килергә кирәк? Аңлап, белеп, һәм бу бөтен дөнья мәшәкатен кайда калдырып, артта калсын ул, шулай бит. Тегендә булмасын, безне борчымасын. Ә ничек итеп элекке яшәгән галимнәр, кешеләр намаз укыганнар? Шулай, мәсәлән, Муслим бин Ясардан килә, Ул ди, әйтә иде хатынына, сез ди, иркенләп сөйләшсәгез дә була, мин сезне ди, намазда ишетмим барыбер. Беләсезме? Сөйләшсәгез дә була. Мин сезне ишетмим. Ягъни бу ул ничек итеп намаз укыган, тулысынча Аллаһ каршында хузурда, менә аның каршында, ягъни үзен Аллаһ каршында итеп хис иткән үзен. Бер вакытта Басра шәһәрендә намаз укырга барган, ул мәчетнең бер дивары, бер стенасы ишелгән шунда, беләсезме? Стена ничек итеп ишелеп, менә Аллаһ сакласын, монда булмас, ләкин дөбердәп ауды. Аны инде үзең күрмәсәң, ишетмәсәң дә хәтта нәрсә җир тетрәвеннән дә сизергә була, шулай бит? Ул аны белмәгән. Белмәгән ул нины, стенаның ишелгәнен, беләсезме? Ай. Анда кайчакта була бит, кешеләр киләләр. Намазда кайвакытта кешеләр теге намазда балаларын ниләр алып киләләр менә. Балалар шаулый. Һәм алар зарланалар. Менә бала комачаулады, нитте. Без инде әлбәттә ул әтиләр белән сөйләшәбез. Ләкин асылда җәмәгать, әгәр дә син намаз вакытында нәрсәдер кемнедер чит әйберләрне ишетәсең икән, монда ул балаларны гаепләргә кирәк түгел. Монда үзеңнең Ничек итеп намаз укуыңа, хозурыңа карарга кирәк, шулай бит? Иң элек. Ягъни монда проблема бар кебек, шулай бит? Шулай шулай ук Али, Али Хусейн радиаллаһу анһу улы әйтте, ул ди намаз алдыннан, ул инде сәхабәләрнең дә гомумән практикасы, аларның намазга басыр алдыннан да менә теге йөзләре үзгәрә иде, хәлләре үзгәрә иде дип әйтә. Хәлләре үзгәрә иде. Ни өчен шулай дип сораган вакытта ул ди җавап бирә иде. Син нәрсә, аңламыйсыңмыни, кем каршына басачакмын мин хәзер, ягъни? Ничек минем хәлем, төсем, йөзем үзгәрмәсен, ничек үзгәрмәсен инде? Аллаһ каршына басам бит, дия иделәр, җавап бирә иделәр. Һәм безнең хәлебезне чагыштырыйк. Нәрсә, абсолют нормаль әйбер, шулай бит. Аллаһу акбар. Укыдым, укыдым, сәҗдәгә киттек. Җәмәгать, намазны бизәргә була, матурларга була. Матурларга була, рәхәт итәргә була. Мәсәлән, Хатим бин Асим әйтә, Хатим бин Асим нәрсә дип әйткән? Ничек итеп мин намаз укыйм дип әйтә. Мин ди барам, әйбәтләп тәһарәт алам, бөтен җирләрне ничек итеп пәйгамбәребез алейһиссалам кушкан, юам. Ул бит менә тәһарәт бит ул җәмәгать беренчедән ул әлбәттә инде теге пычрак әйберләрдән чистарыну, ә икенчедән ул ритуал. Синең син намазга әзерләнәсең, настрой синең. Шулай шуңа күрә тәһарәт алган вакытта сөйләшергә дә ярамый. Сөйләшергә дә ярамый. Бетте, син намазга әзерләнәсең, Аллаһ каршына басарга. Шуңа күрә мин бит тәһарәт алам, бөтен җирләрне әйбәтләп юам, нитәм. Аннан соң намаз укыячак урынга барам да, шунда ук башламыйм ди намазны. Ә, баштан утырам. Уйлар, уйларны, фикерләрне җыям дип әйтә. Шунда ук башламыйм. Чөнки без гадәти барабыз нәрсә, ниндидер дөнья эшләре белән уйланып, шулай бит. Шуңа күрә менә утырам, әзерләнәм, баштагы бөтен проблемаларны, ниләрне чишеп бетергәч, аннан соңына басам да, тәкбир алып, Аллаһу әкбәр дип намазымны башлыйм дип әйтә. Һәм Күз алдында бер заман китерәм Кәгъбәтуллаһ. Менә Кәгъбәтуллаһ дип әйтә. Менә Кәгъбәтуллаһ ул шул юнәлеш, кайда без сезнең белән карап торабыз, шулай бит. Һәм ди, мин ди үземне Аллаһ каршында басып торганымны күз алдыйм дип әйтә. Аннан соң да алдында Кәгъбәтуллаһ дип әйтә, ә үземне хис итәм, күз алдыма китерәм Сырат күпере өстендә басып торганымны. Мин Сырат күпере. Сырат күпере бит ул нәрсә? Ул куркыныч урын, әле узасыңмы, юкмы? Шулай шуннан тора ягъни. Соңгы бер адым, рывок менә. Аннан билгеле була. Сират күперен узсаң җәннәт, узмасаң инде тегендә. Уң яктан күз алдыма китерәм җәннәт дип әйтә, сул яктан җәһәннәм. Ә артында күз алдыма китерәм, кем басып тора? Мәләкул мәүт. Үлем фәрештәсе менә тора ул. Ул җәмәгать мөселманнарны да бит авырттырып җанын алачак, шулай бит, куркыныч. Әллә безне дә кызганырмы ул? Мин сезгә әйтим, фәрештәләр безне кызганмый. Фәрештәләр безгә Бакара сурасында нәрсә диделәр? Нәрсә диделәр алар Аллаһка? Алар ди, җир йөзендә фәсад кылучылар, начарлык итүчеләр. Шуңа күрә кызганмыйлар алар безне. Аллаһ әмерләрен төгәл үти, алырга кирәк ул. Шуңа күрә артында ул фәрештәне күз алын дип әйтә. Менә шулай Фатихаларны, укыган сүрәләрне әйбәтләп, тәҗвидтә ничек кирәк, тәртил буенча ничек Аллаһ кушкан, шулай бит укыйм дип әйтә. Һәм аннан соң да, һәм мин дип укыйм дип өмет белән курку арасында мин дип әйтә, шушы хәлдә өмет белән курку арасында. Күрәсезме нинди намаз кешене? Нинди намаз кешене? Ничек ул намаз укый? Шулай бит, әзерләнә, нитә, укый, намаз уку процессы бара. Һәм аннан соң да дип әйтә, мин ди әле шулай укып бетергәч тә белмим әле, Раббым минем намазымны кабул итерме юкмы? Күрәсезме? Инде безнең тормышта да инде биш намазның инде бишесе булмаса да инде бер намазы булса, кайсы намаз, мәсәлән, иртәнге намаз булса да инде яки яра иртәнге намаз вакытында уянып бетмәгәнбез инде, мәсәлән, ястү намазы булса да, менә шундый мәгънәле, менә шундый татлы булса, алай да әйбәт булыр иде, шулай бит? Ә бит Аллаһның илчесе галәйһиссалату вәссәлам әйтте, кеше ди, менә үзе аңлап укыганча, төшенеп укыганча, менә күпме ул төшенеп укыр, аңлап укыр намазын, әйме? Шуның кадәрле ул аның намазы аның өчен файдалы булыр. Шуның өчен ул әҗер алачак дип әйтә. Ягъни, гадәти бит инде без намазга баскач, ният кылган вакытта, әйе, Аллаһны искә алабыз, әйе, мин Аллаһ каршында, Аллаһу әкбәр, аннан соң сүрәне укыган вакытта китә инде мыслительный процесс. Шулай бит. Бу дөнья. Шуңа кайберләре әйтәләр бит, берәр әйбереңне югалтсаң, нәрсә, намазга бас. Намаз укып ал. Бер әйбереңне югалтсаң, намаз укып ал. Анда нәрсә? Искә төшә. Аннан соң да җәмәгать э, намазның шундый әйбере бар, Аллаһ Раббыбыз бит әйтә, намаз ди кешене нәрсәдән э, ярагайтырга саклый, тиеш ди, саклый, фухуш, начар гамәлләрдән саклый дип әйтә намаз. Намазның шундый сыйфаты бар, шуңа күрә теге менә үзегез дә уйлап карагыз. Намаз укыган кеше ул үзен Аллаһ каршында матур тотырга тиешле, шулай бит? Һәм дә теге ничек син гөнаһ кыласың намаз бер юлы теге намаз укыган вакытта, шулай бит? Ничек гөнаһ кылырга була, Аллаһ сакласын. Һәм әгәр дә без гөнаһ кылабыз икән, Аллаһның илчесе нәрсә дип әйтте? Әгәр дә без гөнаһ кылабыз икән, безнең намазыбызда нәрсә бар? Кимчелек бар дигән сүз. Безнең намазыбызда кимчелек бар дигән сүз. Шуңа күрә ул кимчелекне безгә табырга кирәк. Менә уйлап, анализ ясап, кайда мин дөрес эшләмим, кайда минем нинди кимчелек бар дип, аның турында да уйланырга, фикерләнергә әлбәттә кирәк. Шулай бит. Шуңа күрә э, намазның җаны хузур дидек. Менә шушы сизү Аллаһны, Аллаһ белән аралашу. Аның өчен дә инде әлбәттә билгеле шартлар бар. Шулай бит. Нәрсә эшләргә кирәк намазның хузуры булсын өчен? Алты шарт бар менә. Ул да беренчесе, ул да калеб, калеб Хузур булырга, калебтә хузур булырга тиеш, ягъни аңлау, аның өчен Аллаһны ярату, сөю, Раббым, мин синең каршыңда басып торам, менә мин шундый мескен колың, мине кичер инде, минем бу шушы зәгыйфь, аксаган, туксаган намазымны кабул ит инде дип, менә шундый хәлдә басып тору, башны иеп, иеп, Менә көненә биш тапкыр, һәрбер намаздан да бишәр минут булса, ярты сәгать Аллаһ каршында бит инде баш иеп торырга була, шулай бит. Ә калган 23 ярым сәгатьне башыңны күтәреп йөр дөнья куып, шулай бит? Ләкин бу ярты сәгатьне биш намазны Аллаһ каршында башны ию кирәк. Аннан соң да икенче әйбер ул да ни укыганыңны аңлау кирәк, төшенү. Шуңа күрә минимумны без белергә тиешле. Менә ни өчен без Аллаһу әкбәр дип әйтәбез намазда? Нәрсә ул? Ни хикмәт бар анда? Ни өчен әйтәбез? Чөнки намаз уку китабында шулай әйтегез дип язылганмы? Ә? Әллә ул нәрсә? Аллаһны олуглау, бөекләү сүземе? Аллаһ бөек дип әйтү, Аллаһ әкбәр. Шуңа күрә һәрбер намазда бит инде һәрбер рәкәгатьтә әнә ничә тапкыр әйтәм, шуңа күрә һәрбер Аллаһу әкбәр дип әйтү Аллаһны олылау булсын, яме, олуглау, Аллаһым син бөек дип, менә шулай, мәгънәле булсын. Аннан соң Бисмиллаһир Рахманир Рахим диюләр, Фатиха сүзен укып, Әлхәмдулиллаһи Раббил Аламин, мактаулар булсын Раббым сиңа гына. Бөтен нинди, ничек муфассирлар әйтеп, нинди мактау төрләре бар, нинди мактау дәрәҗәләре бар, бер Аллаһка гына булсын дип нияттән. Әлхәмдулиллаһи Раббил Аламин, дөньялар Раббысына, шулай бит. Ар-Рахманир Рахим, Ар-Рахман булган Раббыма дип. Ар-Рахман, ягъни Ар-Рахман Аллаһ Раббы рәхимле кемнәргә? Ар-Рахман бу дөньяда бөтен кешегә. Аны да уйларга кирәк. Бөтен кешегә, иманлы булсын, кәфер булсын, бөтенесенә Аллаһ Раббыбыз иманлыларга да, кәферләргә дә ризык бирә, ашата, киендерә, бөтен әйбер бирә. Рахман, ә Ар-Рахим ул Аллаһ Раббыбыз рәхимле кемнәргә генә кыямәт көнендә безгә генә иман иткән иткәннәргә генә. Ар-Рахим Аллаһ Раббыбыз безгә генә иншалла иманлы бәндәләргә. Менә бу әйберләрне дә күз алдыбызга кил, уйларга кирәк. Ар-Рахман, Ар-Рахим белеп, төшенеп, ага нәрсәне аңлата бу сүзләр, шулай бит. Малики яумиддин, кыямәт көненең хуҗасына, патшасына Дөньяның, галләмнәрнең патшасы яга каршында басып торабыз. Шулай булсын, җәмәгать, яме. Менә шулай, шуңа күрә дә, иншалла, бүгенге көннән сезнең менә бу болай гына монда кычкырып утырмыйм, бер бит инде шулай, шуңа күрә уйлагыз, фикерләгез, намазыгызны матур, тәмле, татлы, мәгънәле ясагыз, яме, иншалла. Шуның өчен кирәк бу, җәмәгать. Аллаһ Раббыбыз кабул итсен өчен. Алайса, ничек тә укысаң, әйе, була ул, галочка куела, ләкин, ләкин, җәмәгать, намазның сыйфаты да булсын, иншалла. Аннан соң да Аллаһны олуглау нияте белән укырга кирәк, диде. Шулай ук Аллаһтан курку булырга тиешле намаз укудан укыган вакытта курку. Чөнки Аллаһтан куркырга да кирәк җәмәгать, шулай бит. Курыкмасак та булмый. Шулай ук өмет белән Раббым минем намазымны кабул итче дигән шундый өмет белән укырга кирәк. Һәм дә укырга кирәк намазны шулай ук оят белән. Оят, оят булырга кирәк. Оялу белән. Чөнки без Раббыбыз каршында хаталы, гөнаһлы, шулай бит. Менә шул. Аннан соң намаз уку, теге намазга ике фактор бар тәэсир итә торган. Мәсәлән, берсе ул тышкы факторлар. Мәсәлән, сез әгәр дә барлык кешеләр шундый теге сизгер икән, ул теге кешенең ничек дип әйтергә, психикасыннан да тора. Менә кайбер кешеләр, аларның психикалары бераз таушалган, ниткән, шуңа күрә алар менә бөтен тавышны нитә, бөтен нәрсә аларга тәэсир итә. Шуңа күрә тынычлану кирәк. Мин уйлыйм, бер 5 ел даим намаз укысаң, синең психикаң рәтләнер, шулай бит, син тынычланырсың, иншалла. Шуңа күрә кирәкмәгән, нитмәгән тавышлар сиңа, әйтик инде, тәэсир итмәскә тиешле. Шулай, шуңа күрә беренче фактор ул тышкы яктан менә анда өегездә икән, сез намаз укыйсыз икән, мәсәлән, анда бәлки хатын тавышлана, бәлки каядыр ниндидер тавышлар, ниләр килә. Менә элек бит кешеләр, хәтта кайбер кешеләр үзләренә аеры йорт төзи иделәр менә. Менә гыйбадәтханә. Безнең инде андый мөмкинчелек юк. Яки мөмкинчелек бар, менә кемнәр үз йортлары белән, үз җирләре белән торалар, шулай бит. Аеры элек менә шундый практика бар иде. Үзенә анда ничәгә ничә метр анда, белмим анда, өчкә өч булса да, мәчет төзегән. Кызык бит ул, мәсәлән, сезнең 10 сотка участогыгыз бар, сез анда үзегезгә, гаиләгезгә намаз укырга мәчет төзедегез шунда. Анда балагыз азан әйтә, сез бардыгыз, намаз укыдыгыз, шулай бит? Анда беркем комачауламый, беркем анда пылесос белән дә комачауламый, нитми, аңлашыла, шулай бит? Хәзрәти Омар радиаллаһу анһу ничек итә иде? Ул менә намаз укырга баса иде, бөтен комачаулаган әйберләрне ала иде. Анда кылычы булсынмы, китаплар булсынмы, анда кирәкмәгән әйберләрне күз алдыннан бөтенләй нәрсә эшли иде? Алып куя иде. Комачауламасын, шулай бит? Теге намаз вакытында без бит күзебез ачык булырга тиешле. Күзне ябу, йому гомумән мәкруһ санала. Ягъни хәерлерәк күзне ачып торырга. Ләкин инде галимнәр әйтәләр, әгәр дә инде кирәк икән, нәрсәдер менә визуально комачаулый икән вакытта күзне йомып та нәрсә эшләргә рөхсәт ителә. Шундый бар инде. Шулай ук икенче фактор комачаулый торган ул менә уйлар, уйлар. Шуңа күрә намазга басыр алдыннан җәмәгать бөтен дөнья эшләрен тырышырга кирәк, нәрсә калдырырга, тәмамларга, ничектер менә Хатим бин Асим кебек әйе, утырып бераз теге настройка ясарга, шулай, менә шулай эшләргә кирәк, иншалла. Шуңа күрә дә менә бит сәхабәләр шулай эшләгәннәр, шулай шушы Умар радиаллаһу анһу. Әгәр дә аш булса, әйме, баштан ул ашый торган булган. Аннан соң намаз укыган. Андый вакытта теге менә ашап алырга кирәк. Әгәр дә ач икәнсең, чөнки ач килеш намаз уку ул теге авыр, ул сине борчый, шулай бит, комачаулык итә. Шуңа күрә андый әйберләрне, әлбәттә, нәрсә эшләп куярга кирәк, иншалла. Шуңа күрә дә кирәкмәгән уйларны тырышырга кирәк инде калдырырга, менә мәчеттән тыш шулай ук анда калсын. Шуңа күрә менә мәчеткә керәбез икән, тулысынча үзебезне Раббыбыз каршында итеп хис итәргә кирәк, хис итәргә кирәк. Менә шулай иншалла хәерле булыр, әлбәттә. Ибн Аббас радиаллаһу анһу әйтте, ике гади генә диде, аңлап, төшенеп, тулысынча ди, аңлап, төшенеп укылган намаз дип әйтә. Төне буе гыйбадәт кылып, ягъни ләкин ничек итеп гыйбадәт кылып теге Аллаһтан ерак булган хәлдә гыйбадәт кылуга караганда хәерлерәк. Ике рәкәгать намаз гына дип әйтә. Аңлап укыган ике рәкәгать намаз төне буе кылып чыккан гыйбадәткә караганда хәерле. Ләкин ул ничек итеп теге гыйбадәт кылынган була ул теге менә кирәкмәгән уйлар, ниләр, кирәкмәгән әйберләр эчендә менә шундый. Шуңа күрә бездә бу мәсьәләне аңлау кирәктер, ягъни. Шуңа күрә әйттек, төшенеп укырга кирәк, шулай бит. Ул теге аңлашыла теге Фатиха сүрәсенең кыска сүрәләренең мәсәлән мәгънәсен Аңламыйча да укып җиппәрергә була, шулай бит? Ләкин, җәмәгать, аңлау хәерлерәк. Гыйбадәттә, беләсезме, нинди хикмәт бар? Гыйбадәт ул нәпсегә авырга килергә тиешле. Авырга килергә тиеш, аның нәрсәседер нәпсегә, нәрсә, теге авырга килергә тиешле. Шуңа күрә дә менә нәпсегезне нишләтегез? Хәлен авырайтыгыз, дим. Аңлап, төшенеп укырга тырышыгыз, яме, иншалла. Менә шул, инде күп сөйләргә була, шулай бит, күп сөйләргә була. Менә шушы әйберләрне иншалла мин сезгә әйтергә теләдем. Җәмәгать, бүгенге көннән әйтәм бит, намазларыбыз үзгәрсен иншалла, яме. Инде асылда инде күпчелек кешеләр, мин уйлыйм, киләләр дә шунда җомганы тыңлыйлар да китәләр, шунда онытыла инде, ул шулай бит мәчеттән өйгә кайтканчы, ниткәнче. Ләкин бусы булса да инде онытылмасын инде, яме, менә юри генә өйгә кайтып әйтәм бит, менә шулай Аллаһ каршында хозур хәлендә басып карагыз, яме, гыйбадәт кылып карагыз, иншалла. Аннан соң шулай әгәр дә практиковать итсәгез, Раббыгызга рәхмәт кенә әйтерсез, шулай бит? Әлхәмдүлилләһ. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سمع الدعاء. الحمد لله العزيز الغفار الكريم الستار الذي خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. أقيموا الصلاة.